Максатлы укыту кагыйдәләрен үзгәрткән закон үз көсенә инде. Үзгәрешләрне өчен кирәк ине һәм ул нимәгә кагыла? Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Әштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты кабул итү комиссиясының яуаплы секретаре Ренат Төлкебаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ренат Зәкиров шайтып, максатлы юнәлтмә алу быелдан икенче кагыйдәләр буенча шул шарттарды тәүдә аңлатып китәйек. Тәү сыйратта нимәгә кагыла улар? Санлап та быел үзгәрешләр индерелде. Был хөкүмәт карары 555 хан менән сыкты. Ул 1 майдан көчкә ия булды. Быел бул нимә һәмен аерыла. Быел әгәр дә берәйһе эшкә алам тиһә, үзенә максатлы юнәлтмә буенча эшкә түгел, укырга алып, алар эшкә килүчеләрне үзенә ялеп итер өчен Работа в России сайтына кереп, үзләренең предложенияларын индерергә тиештер. Был предложениялар буенча кемдер укырга теләйдер, һәр кем үзе куллана ала. Әгәр дә элегрәк бер баланы укытырга керүсен оешмага барып, аерым килешү төзү кирәк булса, быел бар юнәлтмәләр Работа в России сайтында асык халынгандар һәм шулар менән танышып, госуслугияша я кабул итү комиссиясына килеп, документ тапшырырга була. Бу инде максатлы урындарга заявка бирә аласыз. Монда аерма бакалавриат менән специалитетка укырга инүчеләр бер югары уку йортына, бер юнәлешкә, бер ергә генә максатлы юнәлтмә бирә ала. Магистратурала үзгәрешләр икенче, улар берничә югары уку йортына һәм бер югары уку йортында берничә юнәлешкә максатлы юнәлтмә бирә алалар. Шунда аермалар бар һәм шул ук вакытта максатлы юнәлтмә буенча, әгәр дә оешма үзенә бер юнәлеш буенча укырга алам дигән абитуриентка ай һайын материаль ярдәм бүлергә тиеш. Бу материаль ярдәм стипендиянан кем булмаска тиеш. Мәсәлән, нинди сумма хәзер стипендия? Хәзер самаһы менән күп оешмалар 2500 да кем куймайлар шул сумманы. Кайбер бер оешмалар 3000 да куялар. Югарак суммалар да бар. Төрлесе стипендиянан кем булмаска тиеш. 5 ел дәвамында, уку дәвамында. Уку дәвамында бирелергә тиеш ошо материал ярдәм. Аерма нимәлә? Ошо электрон форматка күчү генәме максатлы юнәлтмәнең? Мәсәлән, ниндидер төбәккә бәйләнеш булган сакта, ниндидер районга медицина хезмәткәре я булмаса укытучы кирәккән соракта? Әйтеп үттем инде, менә әгәр дә былтырлары бала максатлы юнәлтмә менән укырга инер өчен, ул оешмага үзе барырга тиеш, үзе оешма табырга тиеш. Быелдан башлап оешмалар үзләре бар, үзләренең теләкләрен Работа в России сайтына һалалар. Һәм улар асык мәгълүмат кем теләй, кем өлгерә түгел, монда кем теләй ошо менән куллана ала һәм ошо максатлы урындарга бүленгән квотаның исендә конкурста катнашып укырга инә алалар. Бу инде монда һеҙҙең өчен оешманың үҙен түгел, ә сайтта гына оешманы табып, юнәлеште табып, уку йортын табып, ошо менән кулланырга була. Мәсәлән, Стәрлетамак калаһынан абитуриент ул Силәбе я булмаса Өфө калаһының предприятие куйган максатлык юнәлтмә менән файдалана аламы? Монда кулланалар, монда кайһы бер юнәлештәрдә генә аермалар бар, кайһы бер юнәлештәрдә укырга алу өчен төбәктең нинди төбәктән булуы мөһим. Бу инде хөкүмәт карарында язылып үткән, шулай ук югары уку йортларының сайтларында ла билдәләнеп үткән. Менә бездә күп юнәлештәр буенча Россиянең һәрбер төбәгеннән килә алалар һәм һәрбер төбәгеннән оешмаларда булуы мөмкин. Ләкин кайһы бер юнәлештәрдә бар шундай осрактар, аерым төбәктәрдә генә төбәктән сыккан оешмалар гына үзләренә укырга алалар. Шул төбәктән сыккан абитуриентта гына инде. Юк, сыккан түгел, эшкә шул төбәккә аласактар. Әгәр дә менә Башкортстандан берәй сыгарыш укучы бала Мәскәү тирәһенә я икенче Камчатка тирәһенә эшкә барырга килһә, ошо Камчатканың оешманы табып, үзе теләгән уку йорты икенче төбәктә булуы мөмкин. Икенче төбәктә укып беткәч, Камчаткага эшкә барырга тиеш. Тиешле диплом булган мөһим. Шулай. Тиешле юнәлеш, тиешле диплом булырга тиеш. Һәм ул бер төбәктә укып бетеп, икенче төбәккә эшкә баруы мөмкин. Баргасын ул ничә ел эшләргә тиеш урынында? Иң кәмендә 3 ел. Монда инде килешүгә карап, шул ук сайтта язылган 3 елдан 5 елга чиклем ел күрһәтелгән һәм шунда эшләргә тиеш булалар. Демәк, бұл студенттар өсөн, абитуриенттар өсөн яңа мөмкинлек дип әйтергә мөмкин. Бұл абитуриенттар өсөн яңа мөмкинлек, бар мәгълүмат асык, шуны дөрес кенә куллана белергә кирәк.
һәм вакытында күрә белергә кирәк. Вакытында күрә белергә кирәк, куллана белергә кирәк һәм ошонан файдаланырга кирәк. Әйткәндәй, бына кайбер факультетларда бюджет урындары артты. Бу кайбер факультетларда дип әйтү дөресме, әллә бөтен факультетларга кагыламы? Дөйм алганда безнең Өфе университетында быел 5%-ка бюджет урындары артты. Бу инде югары уку йорты буенча. Быел былтыр безнең 5000-гә тиклем булса, быел 5100 тирәһе бюджет урындары. Бу югары уку йортында һәм шул ук вакытта урта профессиональ белем буенча да безнең 500-дән ашу бюджет урындары бар. Дөйм алганда безнең Өфе университетында 5600 бюджет урыны быелга бар. Нинди һөнәрләргә, нинди юнәлештәр буенча бюджет урындары арттыру ул ничек билдәләнә? Хезмәт балаларындагы күзәтәһегезме хәлде гомумән, әллә һезгә федераль үзәктән биреләме? Монда инде бу төрле формулалар буенча санап чыгарыла. Монда инде һорау, эш буенча һорау, укыту буенча дөйм алганда ел сайын бер ук юнәлештәрдә шул урындар самаһаман хакланып киләләр. Ул Ана безнең югары уку йортында техник юнәлештәр буенча яртыһы техник юнәлештәр буенча калды. Монда инде искә алыйк безнең башка дәүләт университеты УГАТУ дәүләт Өфе авиация техник университеты кушылгас, безнең гуманитар юнәлештәр дә бар, техник юнәлештәр дә бар, төвәл юнәлештәр дә, IT юнәлештәре лә. Дөйм алганда һәр берендә бюджет урындары бар. Ләкин кайһы бер юнәлештәрдә бюджет урындары быел юк, һәм шул ук вакытта яңа бер юнәлештәрдә бюджет урындары барлыкка килә. Бу инде һорау, хезмәт һорауы ничек бар, шулар буенча хезмәт базарына карап бюджет урындары бүленә. Һәм югары белем системасында үзгәрештәр көтелә. Бакалавриат һәм магистратура буенча Өфе университеты әлегә был пилот проектына кушылмай шикелле. Әле быелга Россиядә бары 5 югары уку йорты гына был яңа проектта катнашалар. Улар инде быел базовый югары уку йортына, югары белем юнәлешләре буенча укырга алалар. Был бакалавриат түгел, ул айрым юнәлеш. Ләкин менә бездә быел ничек бар бакалавриат, специалитет, магистратура юнәлешләре буенча без әлегә кабул итү кампанияһын шу юнәлештәр буенча алабыз. Киләсе елга ничек булыр, аны күз күрер. Әйдә быелгы кабул итү кампанияһын үткәрәйек, укырга алайык, киләсе елда көздән һөйләй башларык. Әйткәндә, ничәһенә тиклем документлар кабул итәһегез? Бакалавриат специалитет буенча без 25 июльгә тиклем кемдер бердәм дәүләт имтиханы менән килә укырга документлар кабул итә. Кемдер инде безнең имтиханнарда бирә, булар инде сит ил укучылары. Кемдер техникум колледжлар тамамлагандар, улардан 20 июльгә тиклем документлар кабул итәбез. Бу бюджет турында әйтәмен. Һәм магистратурага бюджетка 2 августка тиклем документларны кабул итәбез. Студентлар өчен яшәү шартларына килгәндә, бына улар турында таныштырып китәгезме? Чөнки хәзер һезнең статус югарырак, 2 университет кушылган, шартлар ничек? 2 университет кушылгас, сын әйткәндә безнең ятактар күбәйде. Уларның Өфелә генә безнең 16 ятагыбыз бар. Студентлар һаннары бик күп, яшәүчеләр дә күп, урыннар җитә. Кемдер быел укырга киләләр, ятак менән ятакка урнаштырабыз, урын булачак. Әйткәндә, шундай һүз йөри, яңа ятактан урындар бары тик сит илдән килгән студентларга гына икән. Безнең берничә һәйбәт, комфортлы ятагыбыз бар. Сын әйткәндә, монда инде без кемдер югары баллар белән килә, кемдер олимпиадалар белән килә, уларга беренче чиратта итәбез. Сит ил студентлары безнең студентлар белән бер рәттән кайда урын бар, шунда урнаштырабыз. Димәк, монда айырма юк студентлар. Монда айырма бар, әгәр дә һинең югары балл булһа, шул вакытта бюджет урынына югары балл белән килдең һәм олимпиаданы тамамлап килһәң, комфортлы общежитиеларда урындар бүләсәктәр. Димәк, ниндидер югары балл һәм уңыштар белән килә икән студент, уга тәү чиратта комфортлы яшәү шартлары, тагы нинди ташламалар бар? Был лайган түгел, менә сынында әйткәндә, безнең кемдер инде урта баллы һәмдән югарырак булһа, без 3000-дан 10000-га тиклем өстәмә стипендия бирәбез. Һәм шул вакытта кемдер олимпиада буенча укырга киләләр, уларга ай һайын 50 000, бер ел эчендә улар 500 000 ашу стипендия аласак. Һәм кемдер инде Россия Федерацияның Всероссийский олимпиада школьников һөдемтәһе менән килә, уларга 80 000 өстәмә стипендия каралган. Ай һайын бер ел әйләнәһендә. Шул вакытта әгәр дә һез югары балл белән түләүлегә укырга инһәгез, кайһы бер юнәлештәрдә бездә бюджет урыннары юк. Әгәр дә югары балл белән укырга инһәгез, анда инде 10%-тан 30%-ка тиклем ташлама бар. Түләү буенча. Түләү буенча. Әйткәндәй, быел зур студентлар кампусы асылды, төп корпус эргәһендә. Бына был студентлар өчен нинди мөмкинлек?
Был студенттар өчен анда безнең лабораториялар бар, анда укыган вакытта студенттар йөриләр, танышалар, һәм шул ук беренче курста улар танышу булып кына үтәсәк, икенче курстан, өченче курстан күбенчә студенттар анда эшкә урнаштылар, кайберләре шул ук лабораторияларда үзләре фән эшенә апарып, былай эшләр белән булышып, ярдәм итеп, шунда үзләренә әдрәк аксала булып тора аларга, шул ук вакытта уку рәттән дә ул бик кызык, анда хәзерге современ оборудованиялар, шул ук опыттар, нәйләр килеп танышалар, күрәләр, шул ук вакытта менә ул кампуста бик күп саралар үткәреп торабыз, студентларга ла, абитуриентларга ла һәр бере үзләре килеп күрә алалар. Бына һез әйттегез, югары балл менән килгән студентларга һез өстәмә стипендия түләйсегез. Студент кампусы бар, уңайлы ятак бар. Әлбәттә, ул ылыктыра абитуриентларда. Шулай да күптәр ни өчендер хәзер башкалага, төньяк башкалага, Санкт-Петербург, Мәскәү һәм башка калаларга китергә омтыла. Әллә мин яңлышаммы? Тенденция үзгәрәме, юкмы? Ундайлар бар, юк дип әйтә алмыйм. Ләкин былтыргы белән сагыштырганда без былтыр прием кабул итү кампанияһын беренче тапкыр Өфө университетына алгайнык. Анда абитуриентлар күбеһе белеп бетмәделәр, күбеһе БГУ угату дип килә торгандар. Ләкин быел менә инде ел ярым вакыт үткәч, күбеһе безне таныйлар, Өфө университеты дип киләләр һәм әлеге вакытта без былтыргы белән сагыштырганда кабул итү буенча хандар бик һәйбәт. Былтырга караганда менә хәзерге вакытта безгә 11 меңдән ашу абитуриент гариза бирде. 25 меңдән ашу гариза бөтәһенала, 11 мең ашу кеше. Был бик зур хан, ләкин менә былтыргы белән сагыштырганда безнең былтыргы кампаниялар 22 меңгә якын кеше генә килеп документ тапшырган иде. Без әле шуның яртысын йедек һәм 25 июльгә тиклем әле кабул итү кампанияһы бара. Абитуриентлар киләләр, белешәләр. Документларды күбенчә шул госуслуг аша бирәләр. Хәзер ул бик уңайлы формат. Һәм шул вакытта безнең сайт аша һәм үзләре килеп бирүчеләр аны күп. Университетмен танышып, монда кемдер үзләре киләләр, алар факультеттар белән һөйләшәләр, юнәлештәр буенча консультация алалар, кемгә укыталар, ничек укыталар, кайберләре анда үзләрендә видео язмалар күргәтеп, уларны таныштырып, һәм улар бик шат, бик куанып документларын тапшырып, кайберләре шул вакытта документларның төп нөсхәсен калдырып та китәләр. Шулай итеп 25 июльгә тиклем һез абитуриентларда документлар һәм гаризалар белән көтеп калган. 25 июльгә тиклем бакалавриаттан специалитет буенча кемдер бюджетка теләйдер, документларын кабул итәбез, кемдер инде түләүлегә килә, улардан 20 августка тиклем гариза көтәбез. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә һәм һезгә уңышлы кабул итү кампанияһы теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө фән һәм технологиялар университеты кабул итү комиссиясының яуаплы секретаре Ренат Төлкебаев белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.